Россия экспорт үзәге ел экспортеры Бүтін Россия премиясының округ этабына йомғақ ясады. Бүләкне шимал булмаган энергетика экспорты белән шөгыльләнүче уңышлы компанияләргә һәм шәхси эшмәкәрләргә тапшырдылар. Идел буе федераль округында 10 компания лидерлыкка чыкты. Алар арасында Алабуга экспортеры да бар. Дөнья күләм базарга чыгуның яңа офыклары турында киләсе сюжетта. Алабугадагы бу завод продукциясен инде берничә ел дөньяның дистәләгән илендә беләләр һәм яратып кулланалар. 2005 елдан башлап заводның ашамлыклар һәм кондитер әйберләрен якын чит илләрдә генә сатып алсалар, хәзер продуктлар Көньяк-Көнчыгыш Азиядән алып, Көнбатыш Европага кадәр озатыла. Уңышның нигезе югары сыйфат, җавга салынган логистика системасы, бөтен дөнья буенча андыклы хезмәттәшлек элемтәләре. Сыйфатлы продукт җитештерү абруйлы булудан тыш дистрибьюторлар клубында исәпкә алырга кирәк. Безнең партнерлар көчле дистрибьюторлар клубы бар. Алар финанс яктан тотрыклы һәм продуктны урнаштыру юлларын белә. Алабуга шәһәрендәге әлеге завод конвейерыннан 200-дән артык төр продукция чыга. Шунда ук лабораториядә сыйфатны тикшерәләр. Продуктлар Россия һәм дөньяның 30-дан артык иле кибетләренә җибәрелә. Россия экспорт үзәге белән тыгыз хезмәттәшлек тә булышлык итә. Узган ел ул компания логистик чыгымнарының бір өлешен каплаган. 2024 елга кадәр Россиядә сәүдә шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән халыкара кооперация һәм экспорт илкүләм проекты эшли. Экспертлар үзләре дә тышкы базарда эшләү җиңел түгел дип саный. Әлеге номинацияларга кергән эшмәкәрләр халыкара сәүдәгә чыкты һәм асылда гражданлык батырлыгы күрнәген күрсәттеләр. Үз продукцияңны тышкы базарларга чыгару чыннан да бик катлаулы һәм моны эшләргә җөрьәт итүчеләр төрле яклап ярдәмгә лаек. Җитештерүне читкә чыгару күләме арта. 2030 елда аның алдагы елга карата үсеше 11%-ка җиткән, ә 2020 елда компания былтыр белән чагыштырганда үсешне 16%-ка җиткерүне күздә тота. Фарис Фәхәмәтов, Мурат Мешин, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.